Кая китте соң безнең үткән мәктәп еллары, таныштырган һәм очраштырган авылыбызның клуб юллары. Язмышкамы шулай язылган, вакыт җиле микән кагылган, мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган. Хәзер син бит башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны бергә булыйк, бергә дисәк тә, безнең хыял чынга ашмады. Берсен-берсе сөйгән ярларны язмыш төрле якка ташлады. Язмышкамы шулай язылган, вакыт җиле микән кагылган, мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган. Хәзер син бит башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны телим. Башканың яры, үпкәләмим ник шулай димим. Мин бит бары тик синең, бәхетле булуыңны телим. Хәзер син бит башканың яры,